Әлі мен жамағат татар тілінде қазір давам етесім келе. Неге айтасым келе? Давам деп. Чөнки мен орыс тілінде айтқан ем. Бәлки ана қабатлап айтса да bo'ladir. Уақытында біз университетте оқыған шақта айырылып тұрадыр. Қазіргі уақыт, ол уақыттағы. Чөнки біз тігі крестьян деп айталар, кімдір ішші, шулардың балалары, біз крестьян балалары, шунда барып оқыдық. Бізде анда болды түрәләрінің балалары, бірсі хатта 700 сум тұра тұрған плашы бар күннен яқшы, аны гардеробта урлап та кеткәннәр. Мен кизу, яғни дежурный болған шақта аны шауып кірәләр дә, һәрқайсы киімін іләләр дә, соңдан номерок дегенне алыштыралар да шунда. Шунасын сен аны аңламайшы беріп жіберәсің. Қарап та тұрмайсың, ихтибарсыз. Шуны мен шул һәммәсе хакында сөйләгән идем. Урыс телендә кемдер теләсә, киң күләмдә ихтибар белән тыңлар. Кайсы үзекләрен әйтәсем килә. Ул вакытта халык төрлечә яшәде. Безгә әйткән булалар. Бәхетле юк. Безнең тулай торакта мәсәлән шул колбаса, пешергән колбасаны саталар иде. Biz аны қадырын білмей идік. Біз мәктәпкә ерте белән университетка трамвайга ашыққанда шул бір кисәге ипи беләнме, томат суы белән, согы белән каймак дип атыйлар инде. Каймак та түгел, Оренбурда безнең әти мәрхүмгә кодасы куйган, уларны ашап куйганда катыгыз тәмле дигән, теге соңдан аңлаттырганнар, бу шәһәрнең каймагы дип. Шул кебек каймак дип атыйлар. Ул да хатта ни күрше безнең тулай торак янында торган кешеләргә эләкмәгән. Чөнки вакытында каникулда мин карткан идем, анда мин газет чыгара идем. Ни дивар дигән стена газета имеш. Шунда рәсемен төшердек тә, буфетчыны язып чыгардым. Ул аңладым. Без булмаган чакта, каникулда булганда, аларга килеп торган шул колбаса, каймак, улаларны шуларга сатып торган икән. Шунда гына аңлый башладым. Мен әйтәм, бу халык безнең янда торган ашарына булмаган икән. Кибеттә ул, мен караучы булып эшләдем. Кич белән бара идем. Ул вакытта менә кайсы вакытта искә төшә, менә сәгатьне карасам, менә ул вакытта мин бара идем. Иртә белән уянам да кайсы вакытта мин шул караучы булар идем. Түзелеп яткан йортны караулап, иртә белән киләләр эшчеләр, мин аларны төзүчеләр, мин китәдрим университетка укырга, ашханага кирип, анда буш кына аш ашап китәдрим. Анда итләләнсә булмады. Шуңа күрә һәммәсе искә төшә. Без аны уйлап та тормадык. Гади халык аларны ашарына юк дип кибеткә керәм. Мин мәсәлән кич белән барам нигә? Эшкә караучы булып, смена эшчеләр җыйналалар өйгә. Кайсы вакытта менә йомгамы бүген? Шул йомга көнне кич белән алар кибеттән бер нәрсә эчемлек алып килеп, шуны эчеп утыралар. Миңа әйтә, кайсы вакытта зинһар барып киләл диләр. Чөнки алар эшче киеме белән булгач, аларны эшләгән җирдә эши берисең дип, ул вакытта милиция тотып ала. Шуңа күрә алар миңа үтенә барып кил инде, авыр булмаса. Мин барам кибеткә, шунда үземә карыйм, кичке ашка нәрсә. Мин тулай торакта торган, анда буфетта шул теге пешерелгән колбаса кисәген алып, әзрәк шул каймак дип атаган нәрсәне ашап, ипи белән томат согын ичеп, амында кибеткә барсам, анда буш бер нәрсә дә юк безгә, халыкка, гади халыкка бер нәрсә юк. Хәзер инде бәхәс китә, ничек яхшы яшәдек, ничек арзан һәммәсе булды, кемдер язган сгущенка ни хәтле торды. Булдымы ул сгущенка, җәмәгать? Әле берсе нәрсә Совет армиясының сафларында хезмәт иткән, шунарга әнисе сгущенка җибәргән, печенье җибәргән. Шул бөтен илгә таралды. Ул аны бүлә башласа берәүгә дә җитми, шуны
әбрекайға кіріп, шунда сасық жерге отырып, шул сгущенканы ашып, бір қолында печенье, бір ағында шуны ашап отыра екен. Чөнки аны теге хезмәт иткән иптәшләрне өләшә башласа, үзенә берәрсе калмый бір яларға. Әле без хәрби кафедраның не булды бездә? Шәһәрнең читендә хәрби лагерь дип атыйлар инде. Шунда мин караганым, бүтән бір рота дип атыйлар. Шунда бір егет әнисе җибәргән шул банканы. Алар ничә егеткә бір банк инде. Шуны ахырында теге аша бетергәч, алар тиз генә кайнар чәй салып, шуны чайкап берсе ичеп куйды. Ул шулай җитмидер ул. Тик ничә ел арасында исемдә Екатеринбург шәһәрендә ул вакытта Свердловск теге нәрсә дип атаган Восточный дигән урам Ленина белән шунда бір кафе икенче катта пельменнәр нәрсә инде горшочки дип атылар урысча. Шунда барган идек, беренче кеше шунда күрдем. Тик банк булмады, яри бір кайдандыр 3 литрлы банка таптым да. Ул вакытта шул теге сгущенка шул булды. Юк иде бер нәрсә. Инде шул фәлән турды. Шунасын тагы нәрсәне язган әле анда итне 2 сум 90 тиен. Җәмәгать мин университетта укыдым, общежитиедә тулай торакта тордым. Анда ит кисәген күрмәдек. Ашханага бардык, урамда студентлар ашханасында ит күрмидерик юнләп. Нидә котлетада сухари белән кушып бетергән панировочи дигән анда ит сизелмидер. Тик ничә елга 1 май шунда талон тараттылар сарык итенә, күбесе марҗа кызлары сарык сасык дип баш тарттылар. Мин талонларын җыеп шушы Татарстанга 1 майга самолет белән чыгып килдем. Апама алып килдем, ул шатланды, 2 чемодан ит алып килдем шунда. Ничек булды шунда күңелле. Ул вакытта булмады. 5 сум торадыр базарда. Әле карагансыздыр теге комедия бар бит, гараж дигән анда. Базарның директорына ябыштылар. Һәммәсе авыл әйтә. Анда нәрсә урлап була бездә? Әллә гирләреме ди? Шунас күрсәтә башлады. Кем әле? Бурков. Я покажите мне ее, я из нее мясной ряд сделаю дигән. Теге чыкты да торды да. Мә ди, нәрсә ди? Күрсәтә башлады үзенең аягында күпме ит тора. Менә сөякләре нәрсә ди? 2 сум ди. Менә булар әзрәк ите булган 3 сум ди. Иң кыйммәтле ди 5 сумлык менә шушы ди, филе ди. Филе 5 сум. А сөякләр 2 сум, 2 сум 90 тиен ит шулай торды дип. Ул андан санда гел шулай яраталар инде менә күпертеп куйырга. Кайдан ул? Әйтәләр бит яман тиз онтыла, яхшы истә кала. Шун кебек бәлки шулайдыр ул. Ничек кайгы, хәсрәт, нинди авырлыкны күргәнне искә ала алмыйлар. Без менә мәсәлән зур гаиләдә үскән кешеләр, ул ашлы туклы бер кайшын булган дисә була. Бигрәк тә абыйларыбыз бездән 20-20 елдан артык яшькә өлкәнрәк апабыз да шул алар авырлыкны кичергән. Алар әтияне әйтәдер, сез котырып торасыз. Алар менә ашлы туклы яшәделәр бигрәк. Әле сез менә тамак ипигез бар, күмәч бар сездә, волю, шикарди. Сез бәхетле әле дип гелнитәләр. Күзебезне чыкыйлар шулай итеп. Шул вакытта инде тотына алалар. Брежнев чорында бер мезгил шул ризык булган икән, менә шул мезгилне. Әти мәрхүм әйтте, 51 елны беренче тапкыр ипине туйганча ашадык ди, тукланганча ашадык ипине ди. 51 елга хәтле ашлы туклы яшәгәннәр. Совет власты кайчан оешты? 17 елны, 17, 27, 37, 47, 30 ел, тагы 4. 34 ел узгач кына. Совет власты күпме яшәде? Менә 51, 61, 81, 91. 30 ел дәверендә, анда 90 елларда бераз авыррак булды, бәрбер ипи булды, шикар булды, чәй булды. Иң менә төп ризыклар булды инде аны. Бераз әйтеп булмый. Юк, кешеләр менә шундый бик яхшы яшәдек, нәрсә.
Җәмәгать минемчә кайдан ул? Ул вакытта хөкүмәт халык өчен әзрәк уйлады. Кеше эшләмәсә дә, барыбер үзенекен менә хезмәт хакын әйтәләр, Польшада. Мы делаем вид, что государство делает вид, что платит нам зарплату, мы делаем вид, что делаем и работаем. Чөнки СССР шунда шулай минемчә булды. Кибеткә барасың, бер нәрсә юк. Бер нәрсә чыгарсалар чират. Редакция бергә эшләгән яртылай черкесме, яртылай урыс, анасы урыс инде Марҗа. Шул чыктык редакциядән. Булай түгел трамвай, анда туп кул автобус, әйтә, менә совет халкын алып киттеләр дип көлә шунардан. Бер нәрсә дә булмады ул вакытта. Автобуслар тулы, кибеттә юлне ризык юк. Чиратта басып шуны игътибар итеп ачу киләдер. Ачлы туклы яшәгән редакциядән бер нәрсә кеше бара, эштән соң анда кибеттә бер юл нәрсә юк. Албашарга да. Ашханага барса, анда һәммәсе буш. Ашадың, бер сәгатьтән тамак ачты яңадан. Безгә шул менә шул яхшы яшәдек, тотыналар. Кемдер хәзер дә шулай. Ул вакытта кеше эшләмәсә дә юнләп барбер анарга хезмәт хакын түлиләр. Газетта ул эшләгән, шалай-валай. Шуннан соң капитализм килде 90-нчы еллар башында. Баш мөхәррир алшынды. Моны күтнә типте дә җибәрде. Бу эшсез калды ничә ел буена. Хатын да эшсез, бу да эшсез. Ачлы туклы яшәделәр. Ике баласын үстереп. Социализм булган чакта аны эштән кумыйлар. Ул мин әле иртә белән барам эшкә, мәйтәм, бераз эшләргә кирәк, бер шалтыратып яңалыклар, кайда нинди хәбәрләр алышып, заводларга шалтыратып, ничек эшләгәннәр, бригадалар, шул хакында бер мәкаләләр язырга дип уйлап утырам. Борчылып авыл килә дә, теге кабул итү бүлмәсе баш мөхәррирен шуннан газетләрне алып килә дә, тотына шуларны укырга. Ул безнең шәһәр түгел, Татарстанга да кагылмый, чөнки алар Мәскәүдә чыккан газетләр, Советлар Союзының газетләре. Шул ярты көн шуларны укып утыра. Мин шуны аптырыйдым, нигә ул менә? Ялкауы. Шуңа күрә күтнә типтеләр дә аны, карап та тормадылар. Мин теге тырышкач, тик тәҗрибә булмады. Ансы инде ирек бирде миңа бераз. Үзенең яшьтәшләрен күтнә типте. Алар бәхәсләшә торгач, алар элек бер төрле язуга күрә, алар яңа форматта яза алмыйлар. Мин тырышадырым. Шуңа күрә ирек биреп, аякка бастырды. Һөнәр ягыннан мин аякка басып, танылган нигә инде телче дип әйтәләр казаклар, хәбәрчегә әйләнеп, шулай бераз инде аңладым, ул миңа ирек биргәнгә рәхмәт дип йөрдем. Ул усалрак булса да инде җитәкче. Профессиональ теге һөнәр ягыннан үземә уңышларга ирешергә мөмкинлек ачылды ичмасам. Ул теге яшьтәшләрен күтнә типте дә алар, чөнки алар элек теге нәрсә кушалар. Ничек инде партия ничек эшли, профсоюз ничек эшли, инде ничек штамп белән кулланып алар гел шундыйларны язып, мин тырыша идем яңа сүзләрне кулланырга. Ул кайсы нәрсә инде ул үзе бетергән педагог институтын бер вакытта җыелышта әйтеп салды менә минем турында. Ул инде аптырап торган иде, үзе Марҗа, мин татар. Ул мин белмәгән сүзләрне хатта белә дип. Чөнки мин вакытта китап күп укыйдырым, теге мин мәктәптә укыганда әти мәрхүм миңа аларны әбрәкәгә атып ташлыйдыр. Китапханага кайтсам, юк итә, мин ага айлар буенча, 2 ел буенча бара алмыйм китапханага, чөнки китапны алыштырып бүтән нәрсә апарга кирәк нәрсә. Гел тырышадыр каршы миңа шул. Гел минем китапларны кирәкмәс, менә мәктәптә укыганда физика нәрсә,
Мен алардың мәжбүри 4-ліге, 5-ліге біләдірім. Мен көңіл тартмайдыр аларға. Химия нәрсе. Ауыл шылтығы мен художественный әдәби китапларын оқыған ашу келедірі. Малайы түпшігі бигірәкті аны да оқымайдыры. Ашыда йоқларға ятадыры, аны ұршымайдыры, мені ұршадыры. Мен шул әдәби китаплар оқып тұрасың деп. Мен журналлар, газетлер, китаплар жиып оқыдырым. Әне мәрхум рұқсат болсын айтадыры. Мені саташып ересің түнді жин пәрилер шул нейті. Шул дивана түгіл, енді шул саташып кетесің, шул китаплар оқып нәрсе деп. Яратмайлар ие, дурақ қағаз жия деп айтадыры. Ну, ана сөзде хақ бола, әміне мұнда алай болмады. Бәрі бірағына айтадыры, оқы балам, көзім емылса біруге да керекмесін деп айтадыры. Қайтсаң, аны тігі Одессадағы бір мәрхума бойымда айтадыры, шул сөзіне қабатылап, міне қазір айтасың келе, түйіншігін алып, сандықтан 10 тиын, 15 тиын, 20 тиын жиылған садақаларыны. Міне балам оқыды, менің көзім емылсам біруге да керекмесің деп айтадыры. Оқы кіші боласың деп. Міне шундай болды хал. Шундай тұрмыш болды. Оқыған кіші боладыры. Қазір алар диплом сатып алады. Хүкімет аларының шул оқу қағазы дипломларының бәясын бик түшіріп жіберді. Енді мен міне Екатеринбург шаһарында университетті журналистик факультетін тамамладым, өзім кіріп шықтым, ақшасыз оқып шықтым деп көкірек суғырға хақта жоқ, чөнки халық қазір нәрсе ақша түртелерді кірелер. Мен уақытында халықара журналист болып деп ұмтылып неше қиялланып берген шақта Петербургқа барғаным 89 жылында, шунда бір Азербайжан кафедра мүдирі шарық факультетінің шунда. Мен айтам, сізге келіп екінші юғары білім аласың келе, түрк тілін, ғарап тілін үйренерге. Ол айтады, түрк тілін бұлай да үйренерге бұла, ғарап тілі бек қотлаулы, сеңа кеңеш бермейм, шулай деп нетті мен енді. Екінші түрлі аңлаттырды. Мен енді неше ай ұзға Екатеринбургта, олақта халықара журналист бет атақлы еді. Бізді татар, милләттәш, танылған Фарид Сейфулмулеков рұқсат болсын. Телевизордан көрсетелер дүнияда, біздің елде көп халық біледір яны. Амында мен неге түсіп келем? Метроға Екатеринбургтан да, метрода yazған стенада реклама. Не готовим журналист международников. Ақшан ғына болсын. Жәмәғат сәләтің болмаса миллион шығарсаң да, ол сәләт табиғаттан я бар, я жоқ. Ол айтмай қойсақта білім деп диплом алу, айтам міне халық білән, бүтән кішілер білән ортақ тіл табу. Анда мен Молдоваға барғанда 10 ел дәуірінде 11 тапқыр бардым. Шунда хатта Молдованың, Болгарияның илшісі консул. Білесіз ме айтам, біз татарлар білән бір сіз қаныбыз білем, мен тарихны білем дей. Шынасын, анда Америка екінші илшілік мі, посольство, екінші сарқатибім, шун білән сөйлешіп, анда тағы түрлі иллерден, Алманиядан, қайсы иллерден келген нәрсе тағы Румыниядан, Болгариядан, көп кішілер білән сөйлешесің. Ортақ тіл табырға керек. Ол Екатеринбургта да мен мәселен Алманиядан келген, ораза уақытыны шақырдылар ифтарға. Ол менің достым муфти шақыртты. Шында мен янда отырдым, сөйлешіп, ол мені мақтап қойды, алман тілін яқшы білесің. Мен айтам, уақытында университетта шушында оқыдым, үйрендім енді деймін. Мені ол уақытта Алманияға обмен деп атылар бит, Америка көбісі ерді. Шул уақытта мен шундай перспектив ашсалар, мен енді 5-ліге де бердім дәулет имтиханын. Ал уақытта ГДРға да жібермейлер ие. Шуға көре мен сөндім, қызықсыны ашладым. Неше айыллар озғаш, мені мақтап отыра, сен алман тілін яқшы білесің екен.
уртак тил табырга керек һәр кеше белән. Нәрсә кемгә кызык. Кипрда 93 елны алман кешеләре мен инде алман телен оныттым инде күп дисә, белә, күбесен. Шунда да сөйләшеп киткәнем, ул шатланып китте дә. Нәрсә белән мин сине сыйлыйм. Сокмы әллә коктейльме? Миңа икесе дә ошады, мин теге бар бит әле. Куянга кунакка баралар, Винни-Пух, пятачок белән. Тебе мед или сгущенка, и то, и другое. Шункабек, это мне и то, и другое. Ул мине сыйлады. Алманнар саран дисәләр дә сыйлады. Ул французлар ди саран ди. Алманнар алай түгел диләр. Уртак тел тапкач, ничә ел узган инде алман телен өйрәнгәнгә, онытып беттем күпсен. Әмма ул уртак тел табасың, кеше белән сөйләшәсең. Румыниядә китеп барганда, инглиз телен белмәсәм дә, алар белән сөйләшәм. Алар менә сөйли, менә шунда мәчет булды ди. Хәзер ди менә ачмыйлар, анда казино нәрсәме ди. Кипрда берәүләр Шотландиядан килгән, берәү шул теге Бөек Британиядан килгән. Алман телен белмәсәм дә, миндә ул вакытта 97 елны принцесса Диана һәлак булган, шул вакытта журнал алган, мин аэропортта шуны күрсәтәм, алар миңа күрсәтеп, урыс әйтә на пальцах. Шулай на пальцах өйрәтәләр, аңлаттыралар, менә шулай, шуны әйтә, менә күрдеңме, менә аның биеме диме? Диананың королева, менә кара ди. Шат кайгырмый ди, менә бу киленнән аерылганга күрә ди. Менә шулай бер-берсен аңлыйбыз. Шулай әйткән вакытта мин яздым. Кешене аңламыйсы килсә, бер телдә дә сөйләшеп бер-берсен аңламаячаклар. Әгәр дә кешене аңлыйсы килсә, төрле телләрдә дә сөйләшеп берсе-берсен аңлыйлар. Шуңа күрә мин кайсы вакытта менә видео төшерәм дә әйтәм, нәрсә тырышырга үз телеңдә. Кая мин урысча әйтим әле, чөнки әле безнең казак кардәшләребез, үзбәк кардәшләребез язган булалар комментарийда. Татарча әйт, аңлыйбыз ди. Әйтәсең татарча 10 кеше караган була. Мен әйтәм, ник нитәләр алар мине? Таләп итәләр, татарча әйт дип. Карамыйсыз бит. Монда ичмасам урыс карый. Әле яхшы алар, яман сүзләр ятмый, бәя бермиләр, аңлап торалар. Синең брас ни тик бер вакытта әле нәрсә әйтәләр, урысча небрежно. Шул шикелле. Әгәр дә син әзрәк шуны уйламыйча тик сөйләсәң, анда санда кайсысы килеп чыга да бер әшәке сүз язып куя. Күбесенчә юк, халык тыңлый да. Монда белеме бар икән, укуы бар икән дип бик бәйләнми дә шул. Аны да сизеп торалар. Мин дә мәсәлән ул кайсыларны күреп торам, теге урысча әйткәнем, хажыны кабатлап әйтәм дә инде, тамамларга кирәктер бәлки. Кичә теге мин яратам миллион за 5 минут дигән тапшыру, шунда Дмитрий Дибров дигән Алпара ул кто хочет стать миллионером, шунда булдым инде. Хәзер Мир каналда эшли, сораулар бирә. Анда кызу сүз аны бүләргә булмый, көтеп торга кирәк озын соравын. Шулай көйләнгәннәр инде, кеше миллион акча тапмасын дип инде. Шунда сорау бирде. Петербургтан Мәскәүгә сәяхәт кем язган ди. Мин шулык Радищев исемә төште. Чөнки мин мәктәптә дә, университетта да, мәктәптә укыдым инде. Бу кеше берсе әйтте. Бу әйтә Дибров, юк дип Пушкин ди. Мен әйтәм, булар инде үзәк телевидениедә уялмыйчы шундый наданлыгын күрсәтеп. Адәм страмы элек булса күлерләр. Шул юк ди, ул ди Пушкин язган ди. Мин инде ышанмыйчы шул ук тапшыру барганда нигә нәрсә дип әйтәләр иде. Google-га кирип сорасам, Радищев дигән, әйтәм, әйе, кара ничек. Наданлык көчәя җәмәгать, наданлык. Шуңа күрә элек беләсезме, хәерче кеше, бай кешене анарга теге нәрсәле дип әйтәләр инде. Революция түгел инде. Менә шул гел унтам да торам, инде Пугачевский восстание, тагы нәрсә, шундый нәрсәләр булса, алар еш булмаган, ничә гасырга бер булган. Чөнки ярлы кешеләр, бай кешеләр, алар инде дип бай, чөнки Аллаһ Тааладан байлык килгән дип, шуналарны бераз
hürmet etmese de niştir anlap turganlar. Çünkü bizde nadan kişi, bilimi bulmagan kişi, birovni bilimi bulganını azrak hürmet bilen qarasa mençe dürüs. Men bilmegen qaysi vaqtda нәрселерді кіші мен айтса, мен оларға ышанам. Мен уақытында базарда тұрам, менге бір кіші құшлар сатушы мен айта, канарейка, ол канар отрауларынан болған құшты, шына көре канарейка деп атағанлар дейді. Шынасы мен интернетқа кірсем, ялған екен. Бұл білмеші надан кіші мені үйретіп еді, а мен бит білмеймін. Білмегеш мен бәхисләшмеймін білен. Бар менде қойсы кішілер. Туғандар арасында да қатта. Айтам, ол бәхисләшіге тұттына. Мен айтам, айда интернетқа кірейік. Yok de. Google'ga aytам кірейік. Кім хақ екен? Yok de. Ну, шизіп тұрайын да. Қызу айтқанны. Тұрмышта түрлі нәрсе бола. Шуңа көре тамамларға да керектір бәлки. Міне дегенше 25 минут өткен, 26 минутқа яқын. Шуңа көре ихтибарыңыз үшін рахмет. Мен енді татар боларақ өзімнің бурышымны өтерге тырышам, татар тілінде алып барырға. Кімдір анаға ихтибарда айтмай, қадірін де білмей, орысша тыңдай. Шуңа көре әгерде халық бізде шулай вайымсыз қараса, мен ойлап тұрам, нәрсе бар, тұтында орысша сөйлер рахатленіп, нәрсе ол тырышырға. Әгерде сенің ішіңіні ол бір тиын ақша жібергені жоқ, аларының бір язған яқшы сөз жоқ, бәйе де бермейлер. Әлі шунасын ече тағы вайымсыз. Қайсылары тұтына шын татар бұл деп, өзлері тыңлысы да келмей. Мен мәселен яратмай едім Қазаннан тапшыруны, таяну нұқтасын. Тек бір уақытта айтам, татар тілі арқасында тыңлап қарайым әлі нешік сөйлейлер. Соңдан мен аларыны бір-екі тапқыр танқитлеген едім. Хата айталар, орыс сөзін қолланалар деп. Алар интернеттан әләтігі хештег қоям, бұлай да yazып қоям, таяну нұқтасын нәрсе деп. Алар бәлкі интернеттан көріп, ютубтан оңайсызланып қарасам, өзгере баштағанлар. Анда да әлі мен қанағат түгел, қайсы сөзлерін ұнтып бітірдім. Мен әлі орыс арасында өскен кіші, орыс газетінде эшлеген кіші, бүтін орыс тілді газетлерде эшлеген кіші, Татарстанға келген шақта, толай тұрақта тұрғанда, шул вақта ешіттім кизу деген, яғни дежурный деген, шуны ятлап алдым. Яңа татар сөзін ешітсем, ятларға тырышамын. Кімдір еші де кетмей, неге керек олмей, тамақ тойдырмай бейт, ақша кетірмей бейт. Ері, үйренмәгіз. Түркияға, Түркменстанға, Өзбекстанға, Қазақстанға, Қырғызстанға, Азербайжанға барырсыз. Кипр утрауына. Алар туғандаш халық деп, бүтән кішіні татарыны яқшы қаршалар. Сізні қаны яқын екен, тілі яқын екен деп аңламас та, сізге вайымсыз, я нәфрет білен қарар. Өзіңізден тұра. Ойлайсың керекмәс деп. Қазір глобализация күшейіп бара. Бір тіліні бигрәкті, өзің туған тіліні білсәң, ешмасам қазір бар қайдадыр. Мен қазір ол тілге қағылсам, саясатқа қағылам. Шуңа көре мен аны артық сөйлемеймін. Айтасы келе, туған тіліні үйренерге керек. Бір болмаса, файдасы бір бола. Шо міне мен тігі таяны нұқтасын тыңлайым да қайсы уақытта. Аларын тігі нелерін табам. Мен енді ойлайым, тыңлайым, ойлап тұрам. Мен ол сөзлерді білем ме? Алар міне сөйлейлер мәселен. Мен тек шықылап қына тұрмайым аларыны. Мен тұрам мәселен, алар сөйлейлер бір жүмле, екі жүмле, үш жүмле. Мен тыңлап тұрам. Мен шошында сөзлеріні қаммасын татарша сөйлейм ме? Әлі қайсы уақытта орыс сөзі кіремі? Жоқ, Аллаға шүкір, мен әлі бір уақытта бір мезгіл болды. Шунда сөйлегенде, агарда ол сөзінің татарша білмесем, орысша айтмышлы деп, орыс сөзін кіртіп жібере едім. Амында келелер қойдан аяқатта айттым бейт мені шул тапшыруда. Ол Қазанда ғадигіне кіші түгел, тапшыруда қатнаша фәннәр
Нәрсә дип әйтәләр инде? Филология фәннәре кандидаты урыс сүзләрен кулланып ята. Татар филология. Нәрсә ди? Татар, юк. Филология фәннәре нәрсә? Доктор, кандидат филология наук инде баш ватып торам иде. Һәр үземнең төп фикерен онтам иде. Бу шәйер булды, бик кызык булды менә. Җәмәгать шуның белән тамамлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Әгәр дә тыңласагыз, татар үзегезнең туган ана телегезне хөрмәт итсәгез, минем дөрес әйтәмме, юкмы? Инде килешәме сезгә, килешмиме, яратасызмы, яратмыйсызмы? Шунда сез игътибарсыз калдырган булсагыз, анда уйлап торам, нигә кирәк миңа да татар теле? Мин инде бәлки бүтән я казак теленә, я үзбәк теленә, я түрк теленә күчәргә кирәктер дип кайсакта уйлап куям. Алар ичмасам үз телен яраталар. Казакларны карасам, ничек алар дружный дип атыйлар. Тату. Алар үз туган телендә сөйләшкән кешене дистәләр мең караган була. Бездә юк. Бездә әле тапшырулар алып баралар, төрле татарлар YouTube та урыс телендә сәясәтне ниме кемгә алар юллыйлар белмим. Мин сәясәткә тырышам, кагылмаска миңа ул нәрсә дип хаҗәт тә юк. Хаҗәт юк, нәрсә дип әйтәләр бездә. Тик бер-ике сүз шул хакында сөйлим дә инде. Рөхсәт булса, менә шул якта ул инде үй җиһазлары йорты, шунда без комиссия белән йөргән идекме? Мэриянын мин катнашкан депутат чагымда комиссияда татар телен урнаштыру шул комиссияларда. Шунда Бәдрәфтә хаҗатхана дип язган, шуңа күрә тотынды. Татар газетеннән берсе ул дөрес түгел дип директорга бәйләнә башлады. Мин әйтәм, дөрес, хаҗат, нужда. Татарда нәрсә нужник дисә дә була. Мин әйтәм, рәхмәт, алар тырышканнар, үзебез татар телендә язганнар. Шуңа күрә кайсылары куркып урысча тырышалар. Аны гел урыс сүзләр кабатлап, татарча тәрҗемә иттек дип шулай теге язуларын кибеттә, нәрсәләрдә, төрле учрежденияларда әле бер вакытта китеп барам. Дәүләттән тыш дип язырга кирәк, дәүләтнеке түгел дип язган. Кемдер көлә, мин әйтәм, нигә көлергә? Тырышканнар бит алар инде. Тырышканнар үзләренә калса. Монда көлмәскә кирәк, ачуланмаска кирәк. Алар бит татарча тырышкан. Бездә шулай инде менә. Татар әгәр дә урысча белмәсә, анардан көләләр. Шуңа күрә урысча күбрәк белә, татарча белмәсә, имеш көлмиләр мәллә. Көлмәскә кирәк, кеше тырыша. Урыс татарча ялгыш сөйләсә көлмиләр. Татар ничектер урысча белмәсә көләләр. Монда да инде сәясәткә кагыласы килми, тик әйтәсем килә. Карашларны үзгәртергә кирәк. Һәр телне дә хөрмәт итәргә кирәк. Габдулла Тукай да борчылган, ник сез урысча белмисез дип. Шуңа күрә әйтәсем килә, менә миңа да йөгерергә кирәк әле. Җиле салкын булгач, бераз йөгермәгән идем. Тик монда минемчә дөрес түгел ул. Бүтән җирдә йөгерергә кирәк. Монда машина сасыгы сулап аны файдасы булмый аны. Әлек яратадыр, ерак йөрергә, анда машиналар айдап пара, алар карыймы, бәлки көнләшептер. Менә кара, йөрәге нинди мыкты икән моны дип. Шу әйттем инде теләгәнемне. Ушы хаҗатхана турында. Хаҗат әйтәләр, бар инде, булган инде, нәрсә хаҗатым ди, нәрсәме дип әйтәләр. Авыл тотынган төбенә бәйләнеп, андый сүз татарда юк дип, нәрсә дип. Бу кибет мөдире аптырап, нишләргә белмичә, үзе дә теге татарлар үзенә калса ничектер тәрҗемә иткәннәр.
авыл анага бәйләнеп, менә сине тәнкыйтьләп яталар дип. Мен әйтәм, нигә шулай безнең татарга шулай бәйләнергә инде? Әллә инде хата түгел ул. Хаҗәтхана дигән нәрсәсе бар инде. Хаҗәтхана. Хаҗәт нужда мәсәлән. Икенче тапкыр мәсәлән куркып гел урысча язып куйырлар. Безгә татар килеп бәйләнер дип. Бәйләнмәскә кирәк, минемчә. Нияттән тора ул кешенең. Кешенең нияте булган үз телендә, саф татар телендә нәрсә булса тәрҗемә итеп язырга. Ниятеннән тора кешенең. Эшләмәгән кешегә дә хата эшләмәйтик ди. Все булдан белән. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау йөрегез.